Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шоллыда мәктәп ашханалары гына капиталь ремонтланмый, башка социаль әһәмиятле объектларны да яңарталар. Эшләр хәзер нинди этапта бара? Сугышчыларыбызга ярдәм итү беренче урында махсус хәрби операция зонасына чираттагы шеф ярдәмен җибәрделәр. Шоллыда мәктәп ашханалары гына капиталь ремонтланмый, башка социаль әһәмиятле объектларны да яңарталар. Исемлекләргә Олимпийский спорт комплексы Лев и Васильев исемендәге КАМ автомеханика техникумы, Гали Акыш исемендәге лицей-интернат һәм башкалар кергән. Детальләр безнең алдагы материалда. Гали Акыш исемендәге лицей-интернатта капиталь ремонт тәмамлануга якынлаша, хәзерге вакытта объектның гомуми әзерлеге 92%-ны тәшкил итә. Төзүчеләр уку корпусында укучылар яшәгән бүлмәләрне дә яңартканнар. Ведутся работы по замене инженерных систем, устанавливаются новые приборы освещения, ремонт санузлов, замена окон, металлических противопожарных и деревянных дверей, кровельные работы, отделочные работы в учебных кабинетах, актовых залах, спортивных залах и коридорах. Бу төр эшләрне башкаруга республика бюджетыннан 260 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Төзүчеләр финиш сызыгына Лев Васильев исемендәге автомеханика техникумында да чыктылар. Эшләр 88%-ка тәмамланган, тәрәзәләр, ишекләр һәм капкалар монтажлана, ичке инженер системалары, шәхси җылылык пункты һәм башка бик күпләр төзелә. Все объекты должны быть завершены не позже 25 августа. Это касается объектов образования в первую очередь, дороголожек к обеду, школьные столовые, новая школа. Быел шулай ук Олимпийский спорт мәктәбендә капиталь ремонт ясала, хәзер җиһазлар һәм инвентарь монтажлана. КАМАЗ стадионының футбол кыры яңартылачак, табигый каплау урынына ясалма булачак. Төзүчеләр су агызу лотокларын, шулай ук су сибү системаларын төзү белән шөгыльләнәләр. Сәламәтлек саклау системасына килгәндә, эшләр йогышлы урлар хастаханәсендә, сугыш ветераннары өчен госпитальдә һәм 4-нче поликлиникада дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Сугышчыларыбызга ярдәм итү беренче урында. Автошәһәр мэры Наил Мәхдиев шулай диде. Бүген Шоллыдан махсус хәрби операция зонасына чираттагы шеф ярдәмен җибәрделәр. Гомуми авырлыгы 15 тонна тирәсе. Бу юлы йөк партиясы составына нәрсә кергәнен Лилия Гатина белде. Есть маленькое волнение, ну, сказали, ничего страшного, все будет хорошо. Әмма бу бурычны да гаилә ярдәме җиңәргә ярдәм итә дип уртаклаша Әлфәт Сафиуллина махсус хәрби операция зонасына ул беренче тапкыр бара. Әмма ир-ат сүзләренчә бу сугышчыларның алгы сызыкта эшләгәннәре белән чагыштырганда берни түгел. Работаю не так давно в этой сфере. Близкие нормально относятся, возим все, что можно, как говорится. Но сейчас вот, сами видите, будем грузиться и повезем нашим. Йөк составына азык-төлек, су, махсус элемтә чаралары, бинокльләр, рацияләр, төнге күрү приборлары, кабельләр, аккумуляторлар һәм көчәнеш үзгәрткечләре кергән. Мы считаем, что вопросы помощи и поддержки нашим воинам, находящимся в зоне специальной военной операции, являются приоритетными и задачами номер один. Я знаю, что многие территориальные общественные самоуправления на общественных началах инициативно занимаются сбором средств, изготавливают окопные свечи, маскировочные сетки, многое другое, что нужно в повседневной службе. Йөкнең гомуми авырлыгы 15 тонна тәшкил итә. Шоллы алга табада сугышчыларга ярдәм кулы сузачак. Шоллы үз кешеләрен ташламый. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шеф ярдәменнән тыш хәрбиләргә башка ярдәм чаралары да күрсәтелә. Республикада Татарстанда контракт имзалаучылар өчен яңа түләүләр гамәлдә. Июль ахырына кадәр алар 1 юлы 1,5 миллионга кадәр алырга мөмкин. Контракт хезмәтенә танышларын яки якыннарын чакыручылар 100 мең сумга исәп тота ала. Тулырак мәгълүматны сез экраннарыгызда күрсәтелгән телефоннар аша белә аласыз. Татарстанда 9 меңнән артык кеше 2024 елда тупланма пенсияләр алган.
пенсия тупланмалары хисабына түләүләр билгеләү хокукы 55 яшькә җиткән хатын-кызларга һәм 60 яшькә җиткән һәм өлкәнрәк ир-атларга бирелә. 2024 елның 1 июленнән исә түләүләргә хокук бирү тәртибе үзгәрә. Право на установление выплат за счет средств пенсионных накоплений имеют право женщины в возрасте 55 лет и мужчины в возрасте 60 лет, либо старше этого возраста, также граждане, которые имеют право на досрочное пенсионное обеспечение. Пенсионные накопления имеют несколько видов выплат. Это единовременная выплата, осуществляется выплата единоразово одной суммой, срочная пенсионная выплата по выбору гражданина не менее чем за 10 лет и накопительная пенсия выплачивается в определенном рассчитанном размере ежемесячно. Яр Чаллыда 2024 елда пенсия тупланмалары түләвен алу өчен 1290 кеше мөрәҗәгать иткән. Мөрәҗәгатьләрне Россия социаль фонды сайтында шәхси кабинет аша җибәрергә мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Рустам Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Интерьер классической мебели располагает к отдыху, как никто другой. Сделайте себе подарок в салоне «Миас Мебель». Дом мебели, Московский, 161.